Исәнмесез, эфирда отна яңалыклары тапшыру, узган атнаның мөһим вакыйгалары белән Миллина Хәсәншин таныштырачакмын. Россия президенты Владимир Путин Россия Федерациясы территориясында 2021 елның октябрь-ноябрь айларында эшләми торган көннәр билгеләү турында указга кул куйды. Бу указ нәтиҗәсендә 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр илдә чираттан тыш яллар игълан ителә. 11 октябрьдән Татарстанда рестораннар, сәүдә үзәкләре, фитнес үзәкләренә йөрү буенча чикләүләр кертелде. Мәйданы 400 квадрат метрдан арткан зур сәүдә үзәкләре, концерт заллары һәм башка иҗтимагый урыннары хәзер бары тик QR коды булган гражданнарына керә ала. Шулай вакцинация ясатмаган 65 яшьтән өлкәнрәк затларга мәҗбүри үз изоляция, аерым категория гражданнарга мәҗбүри вакцинация ясау кирәклеге турындагы Роспотребнадзор карары да үз көчендә. Дәүләт җитәкчелеге таҗлы вируска кагылышлы вазгыять имин булмаган субъектлар yollarını 23 октябрьдән кертүне дә рөхсәт итте. Татарстан бу тәкъдимнән баш тартты. Шул ук вакытта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов оператив штабка һәм Роспотребнадзорга эпидемиологик вазгыятькә анализ ясарга һәм 30 октябрьгә эшне алга таба оештыру буенча тәкъдимнәр кертергә кушты. 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәрге ял көннәрендә кайбер оешмалар эшләрен дәвам итәчәк. Булар өзлексез циклда эшләүче предприятиеләр, тормыш эшчәнлеген тәэмин итүче оешмалар, дәүләт һәм муниципаль хакимият органнары, күпфункциялы үзәкләр, белем бирү учреждениеләре. Бу учреждениеләрнең эше санитар-эпидемиологик таләпләрен истә тотып оештырылырга тиеш. Татарстан президенты тарафыннан вакцинация темпларын арттыру буенча актив эшне дәвам итү бурычы куелды. Бу эш көне булмаган ял көннәрен кертү буенча алга таба карар кабул итүгә турыдан-туры йогынты ясаячак. Татарстанда тәүлек эчендә вакцина ясату буенча яңа рекорд куелды. 17 октябрьдә барлыгы 24 меңнән артык кеше прививка ясаткан. Республикада беренче компонент вакцина ясатучылар саны 1 882,882-гә җиткән. Күп кешенең прививка ясатуы очраклы гына түгел, QR-кодсыз күп кенә җәмгыять урыннарына, аерым алганда ире сәүдә үзәкләренә, туклану пунктларына, концерт залларына керергә ярамагач, күп халык вакцина ясатырга ашыкты. Ә бу үз чиратында прививка бүлекләрендә кеше күп җыелып, узын чиратлар барлыкка китерде. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Вакцинацияга бәйле ыгы-зыгы калабызда өстәмә прививка ясату бүлекләре ачылуга сәбәпче булды. 14 октябрьдән Әлмәт районында вакцина ясату өчен өстәмә 10 пункт эшли башлады. Халыкка уңайлылык өчен COVID-19дан прививка ясатырга Түбән Мактама бистәсендә урнашкан наркология диспансерында, Радищево урамында урнашкан психиатрия хезмәтендә, шулай кан бирү үзәгендә бүлмәләр ишекләрен ачты. Наркология диспансерында ачылган көнне 30 кешегә прививка ясалганда инде. Табиблар кулдан килгәнне эшлибез. Күпме кирәк, шуның кадәр прививка ясарга риза диләр. Соңгы көннәрдә ковид авыруы үскәннән үсә, шуңа күрә инде безгә шушындай эшкә алындык, халыкка прививка ясау эшенә, хәтта ул эш безгә безнең каралмаган, ләкин менә шушы сәбәпләр аркасында халыкка җиңелрәк булсын, очередлар әз булсын өчен без үз өстебезгә шу эшне алып прививкалар ясый башладык наркология диспансерында. Радищево 23 адресы буенча психиатрия диспансерының икенче катында процедуралар бүлмәсендә 2 компонентлы спутник В вакцинасын 1 сәгать эчендә генә дә 6 кеше ясаткан. Әлеге бүлектә төш вакытыннан соң 15 сәгатьтән кичке 18-гә кадәр килеп вакцинаны ясатырга мөмкин. Чиратларда юк, халыкта аз дип җиткерде өлкән шәфкать туташы Гөлназ Лутфуллина. Без бүгенге көндә Әлмәт психоневрологик диспансерда ачтык вакцинация пунктын. Бүгенге көндә 1 сәгать эчендә 6 кеше килде. Һәм безгә сәгать 3-тән 6-га хәтле килә аласыз. Вакцинаны үзегез өчен уңайлы вариантны сайлап, кеше аз булган җирдә ясатырга мөмкин. Күрсәтелгән телефон номерлары буенча язылып, тиешле вакытка үзегез белән паспорт, СНИЛС һәм полисыгызны алып килергә дә онытмагыз. Үзем мәктәптә эшләгәч, бөтен ата-аналарга да бөтенесе дә ясасыннар, чөнки хәзер балалар да, олы кешеләр дә бик күп чирлиләр. Дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетны тикшерегез. Әгәр ул юк икән, теркәлү узарга һәм шәхесне расларга кирәк. Безнең кан үзәгендә прививкаларны ясый башладык кичәге көннән 14 октябрьдән. Бу инде экстренное совещание ясап, безнең управление здравоохранения шундый чара калды. Без инде моны үзебезнең донорларыбызның эшләрен иртәнге якта бетергә тырышабыз да, сәгать 1-дән алып кичке 6-га хәтлем көндә булдык эш көннәре. Сәламәтлек үзебезнең кулда. Шуңа күрә һәр кеше сәламәтлеген үзе кайгыртырга тиеш. 15 октябрьдә бөтен Россия халык санын алу башланды. Мәгълүмат җыю 15 октябрьдән 14 ноябрьгә кадәр барачак.
Сан алучылар һәр кешенең өенә килеп мәгълүмат алачаклар. Сан алучының киемендә махсус билгеләр була. Сан алу символиклы зәңгәр шарф, жилет, сумка, махсус программалы планшет һәм фонарь. Сан алучының таныклыгын сорый аласыз. Ул бар тик паспортын күрсәткән чиракта гына документ була ала. Әгәр дә чит кешеләрне өегезгә кертергә теләмәсәгез, тиешле мәгълүматны администрация биналарында, мәдәният йортларында, китапханәләрдә, күп функцияле үзәкләрдә урнашкан махсус сан алу участокларында да бирергә була. Быел беренче тапкыр халык сан алуны онлайн форматта да узарга мөмкин. Моның өчен иң мөһиме бердәм дәүләт хезмәтләренә теркәлгән булу. Теркәү башында мәгълүмат тапшыру телен сайлап була. Җанисәп бару барышында барлыгы 33 сорауга җавап бирергә кирәк. Андагы сорауларның 23-е социаль демографияга кагылышлы. Кешенең җинесе, яше, гражданлыгы, туу урыны, милләте, белеме, балалар саны, тормыш итү чыганагы. 10 сорау халыкның торак шартларына кагылышлы. Яши торган бинаның нинди типта булуы, йортның кайсы елда төзелгәне, фатир яки йортның гомуми мәйданы, бүлмәләр саны, бинада төзекләндерүнең нинди төрләре башкарылганы һәм башкалар. Россиядә вакытлыча яшәүчеләр бары 7 сорауны үтәләр. Даими яши торган иле, Россиягә килү максаты һәм башкалар. Сан алучы игезгә килгәндә сез инде онлайн форматта үзегез турында мәгълүмат биреп өлгергән булсагыз, бердәм дәүләт хезмәте порталындагы шәхси кабинетыгызга килгән QR-кодны күрсәтүдә җитә. Әгәр дә сан алуга кагылышлы сорауларыгыз булса, 8-843-221-78-78 номеры белән телефон аша кайнар линиягә үк шалтырата аласыз. Җанисәпнең якынча нәтиҗәләре шушы елның декабренә әзер булачак, ә 2022 елның декабрендә тулысынча йомгак ясалачак. Татар информ мәгълүмат агентлыгы хәбәр иткәнчә, Россиядә яшәүче 5 миллион кеше дәүләт хезмәтләре порталы ярдәмендә халык санын алуны узганда инде. Исәнмесез, монда чыгасызмы? Ширекме, кәрекме? Кеше саны алу башланды, сез беләсездер бит инде. Халык сан исәпкә алучылар һәр өйне, фатирны узып чыгарга тиешләр. Алар бу эшне иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр башкаралар. Шулай ук сан алучылар ял көннәрендә дә эшләячәкләр. Гражданнарның алардан таныклык һәм паспортларын сорарга хокуклары бар. 15 октябрьдән Россиядә халык сан алу башланды. Зәңгәр портфель, зәңгәр жилет һәм планшет тоткан ханымнар сезгә үзләренең сорауларын бирәчәкләр. Сораулар бик гади. Һәрберсенең милләте, туган теле, аралаша торган теле, гаилә халәте, тору шартлары һәм башкалар турында белешеп барлыгы 33 сорауга җавап алалар. Октябрьдә сез бу өйдә тордыгызмы? 1 октябрьгә тикле. Без һәр вакыт инде кеше килгәндә ишекләр ачык инде, алай куркмыйбыз, нитмибез, кешеләр белән аралашабыз. Шушы сорауларга биргәндә инде бик авыр булмады, вакытны да кызлар күп алмадылар, бик тиз генә язып эшләрен бетереп киттеләр. Без инде Урсалыда эшләгәчтен, торгачтан шушы авылда безне күп кеше белә. И безнең белән аралашалар. Аллага шөкер, безне белгән кешеләр бик тиз кертәләр. Безне белмәгән кешеләр белән инде менә проблема бар. Безнең башка участокларда бар. Шәһәрдә керде безнең участокка, переписной участокка. Менә анда проблема бар. Халык санын алу идән өйгә кереп сораштыру 14 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Гомумән быел беренче тапкыр җанисәпне 3 төрле ысул белән үтеп була. Район буенча барлыгы 61 стационар исәпкә алу пункты эшли. Шуларның берсе, мәсәлән, күп функцияле үзәк бинасында урнашкан. Теләге булган һәр кеше шунда барып сан алуда катнаша ала. Имин гаилә җәмгыятьнең һәм дәүләтнең тотрыклы нигезе. Әтинең роле дә, әнинең роле дә бик мөһим. Баланы тулы канлы шәхес, җаваплы кеше буларак тәрбияләү гаилә башлыгыннан башка мөмкин түгел. Әтинең шәхси үрнәге баланың җәмгыятьнең лаеклы гражданины булу гарантиясе. Россиядә әтиләр көне булдырылу җәмгыятьнең һәм әтиләрнең үз статусына һәм балаларның тормышында катнашуга игътибар җәлеп итәргә мөмкинлек бирәчәк. Ул Россия президентының указы нигезендә 2021 елның 4 октябрендә гамәлгә куелды. Быел беренче тапкыр уздырылган өр-яңа бәйрәм әтиләр көне Азнакайда спорт чаралары белән үрелеп барды. Тулырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Күп кенә илләрдә июньнең 3нче ял көне әтиләргә багышланган. Бу көнне әтиләрнең хәлләрен беләләр, аларга булышалар, бүләкләр тапшыралар. Быел Азнакайда әтиләр көне юбилейный стадионында ачык һавада уздырыла. Әти гаилә башлыгы, гаиләдә иң зур кеше, авторитет. Әтиләр көненә багышланган чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, барлык әтиләрне бәйрәм белән котлады. Менә әниләр бәйрәме бар, гаилә бәйрәме бар, әтиләр бәйрәме югы. Аллага шөкер, менә әтиләр бәйрәме дә булды. Без инде әтиләр һәр вакыт үрнәк булырга тиеш үзебезнең балаларыбыз өчен. Гаиләләребез нык булсын, өйдә дә эшләргә кирәк, тырышырга кирәк, акча да эшләргә кирәк, балаларыбызны да тәрбияләргә кирәк. Шулай әтиләр ширләмәсеннәр,
көчле булсыннар, тырышып, матур итеп эшләргә язсын. Барлык әтиләрне шундый матур бәйрәм белән тәбрик итәм. Әтиләр һәм балалар мәңгелек тема. Тормышта, гаиләдә балалар тәрбияләүдә әти кешенең роле мөһим. Әти мине беренчедән тормышны яратырга өйрәтте. Хезмәтне яратырга. Һәм инде иң беренче спортны. Спорт инде ул безнең өчен иң мөһим. Безнең тормышта мин үзем дә спорт белән шөгыльләнәм. Улым тоже спорт белән шөгыльләнә. Әтиләр һәм балалар арасында мөнәсәбәт, хөрмәт, гаилә кыйммәтләрен саклау буенча районда эш күптән, моннан берничә ел элек үк башланган. Әтиләр берлеге оешкан. Бүгенге көндә оешманы бар яктан да уңган актив Назиф Хәсәнов җитәкли. Ул бүгенге чараның оештыручысы да. Бүген менә матур итеп шушы спортивный чара үткәрәбез. Монда инде йөгерү, ату, бит инде бассейн, плавание. Инде мин бик зур рәхмәтле үзебезнең район башлыгына Марсу Барышка, безнең управление спорта, райисватышка, управление образованиега шушы матур итеп бәйрәмне шулай оештырдык. Бу безнең әле беренче чыкканчык кына. Киләчәктә без моны азнакай бренд итеп куябыз инде. Һәм инде моны туландырып, күпләндереп, киләчәктә дә бәйрәмнәрне. Алга таба 12 әти үзләренең уллары белән спорт ярышларында көч сынашты. Йөгерү, ату, суда йөзү буенча җиңүчеләр үз бүләкләрен алды. Катнашучы әтиләрнең уллары өчен әле бәйге дәвам итә. Алар алдагы көндә әтиләре турында инша язачаклар. Әтиле бала бәхетле бала ул. Әти дигән абруйлы сүзгә тап төшермичә, корыш ихтыяр белән алга атлагыз, әтиләр. Мин әтиемне яратам, потому что он у меня хороший, добрый, веселый, самый лучший. 20 октябрьдә Әлмәт Татар драма театрында 2021 ел өчен Саҗидә Сөләйманова исемендәге еллык әдәби премия лауреатларын һәм стипендиатларын хөрмәтләү тантанасы булды. Мәртәбәле чарадан тулырак Фирая Юнусова. Премия бирелә башлау тарихы да шагыйрәнең тууы белән бәйле. Аңа Саҗидә Сөләймановның тууына 80 ел тулу уңаеннан 2006 елда Татнефть җәмгыяте Рухият хәйрия фонды тарафыннан нигез салына. Саҗидә Сөләйманованың иҗаты, аның китаплары һәркемгә таныш. Бүгенгесе көндә дә аның шигырьләрен яратып кабул итәбез. Инде Саҗидә Сөләйманова премиясе лауреатларын быел 16нчы тапкыр бүләклиләр. Бик иртә вафат булган Сөләйманова Саҗидә Гаделша кызы әдәбиятта кабатланмас ис калдырган шәхесләрнең берсе. Хәсән Туфан аны юкка гына татарларның Анна Ахматовасы дип атамаган. Аның шигырьләренә 30дан артык җыр язылган һәм аларның күбесе халык җырларына үрелде. Премияләрне тапшыру көне Әлмәттә шигърият бәйрәменә үрелә. Һәр елны театральләштерелгән әдәби-музыкаль тамаша белән үрелеп барган бүләкләү тантанасын Татнефть компаниясының профсоюз оешмасы рәисе Гомәр Яруллин ачып җибәрде. Татнефть хезмәткәрләре, җитәкчеләре һәм профсоюз оешмасы исемендән мин сезне шушы залда тәбрикләп бүгенге кичә белән бүгенге юбилей кичәсе белән дә, чөнки быел Саҗидә Сөләйманова 95 яшь тулган булыр иде. Агымдагы елның премия лауреатлары исеме игълан ителде. Фәтхулла Абдуллин Түбән Кама шәһәреннән Кемгә сөйлим серләремне повесть һәм хикәяләр җыентыгы өчен, Галина Булатова Казан шәһәре татар теленнән миннән көчлерәк дигән шигырьләр тәрҗемәләр җыентыгы өчен, 4 китап авторы Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Лилия Габадуллина Ярчалы шәһәреннән кайту шигырьләр җыентыгы өчен бүләкләнде. Әлеге премияның нәкъ менә Саҗидә Сөләйманова исемендәге премияга тәкъдим ителүем минем өчен аеруча горурлык, чөнки мин Саҗидә апаның шигырьләрен яратам дип әйтсәм, инде ул бик гади сүз булыр. Ничектер андый гади сүз белән аңа булган ихтирам хисләрен билгеләп тә бетереп булмый кебек. Без Саҗидә Сөләйманова шигырьләрен укып, сокланып тәрбия алган буын һәм инде мин үзем дә хатын-кыз шагыйрь буларак аның фикерләре, аның дөньяга карашы һәм аның шигъриятенең яктылыгы миңа бик якын, бик газиз. Кызыксындыру премиялары Пермь крае Барда авылыннан Күзләр балкышы шигырьләр җыентыгы өчен Идият Әширов, Ярчалыдан Ишет мине җыентыгы өчен Лилия Фаттахова, Күңел бакчасы шигырьләр җыентыгы өчен 6 китап, 20ләп җыр авторы Галия Гайнетдиновага тапшырылды. Бүгенге бәйрәмгә килүемә мин бик шатмын. Әлмәттә мин икенче тапкыр. Минем иҗатымны шушылай югары бәяләп Саҗидә Сөләйманова премиясына тәкъдим иткәннәр икән, мин моның өчен Татарстан Язучылар берлегенә, шулай ук Әлмәт Татнефть хәйрия фондына, Рухият
программасына бик зур рәхмәтлемен. Саҗидә Сөләйманова исемендәге стипендиатлар әдәбият өлкәсендә уңышларга ирешкәннәр өчен ел дәвамында премия алачак. Ул стипендияга 10 студент лаек дип табылды. Лейла Алимбикова, Алина Хабибуллина, Ильяс Хаҗиев, Фируза Шарифуллина, Гөлина Фархуллина, Ралина Зайнуллина, Екатерина Петрова, Тимур Миннәхмәтов, Лилия Равилова, Әлмәт политехник техникумында белем алучы Камиля Камалетдинова да әлеге исемлектә. Искиткеч елдан ел безнең театр артистлары да сокландыралар. Әллә нинди сәхнә төзелешләре, сәхнәдә артистларның чыгышлары, әллә нинди үзгәрешләр бик матур булды. Кичә сокланып утырдык. Рәхмәт. Шул дәврдә Саҗидә Сөләйманова премиясын инде 160 студент алырга өлгергән. Аларның күбесе тормышларын әдәбият белән бәйләгән һәм китапларын чыгарган шигърият сөючеләр. Юкка гына әлеге исемне алган сәләтле яшьләр өчен бу зур әдәбият дөньясына юллама дип атамыйлар. Әлеге шулар Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Ленар Корбанов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.